Тапшыруның чираттагы котлау сәламе Яңа Терешка авылына аша. Бүген 8 декабрь көнне үзләренең 30 ел бергә гомер кичерүләрен, энҗе туйларын хөрмәтле якташларыбыз Ирек һәм Наилә Күзәевлар гаиләсе каршылыйлар. Әлеге матур гомер тантаналары белән ихластан аларны уллары Фәрит, кызлары Лилия, киленнәре Рузия, оныклары Ильяс котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Икесе дә бер авылдан булган сөекле фәрештәләребез 30 ел элек бер-берсенә гомерлек җан юлдашы булырга вәгъдәләр бирешеп, матур гаилә корганнар. Мәхәббәтләренең җимешләре булып батыр уллары, матур кызлары туып, аларның яшәешенә олы мәгънә өстәгәнбез. Әле кайчан гына балаларыгыз туган мизгелләр иде сыман, ә бүген инде улыгыз Самара шәһәрендә үз гаиләсе белән яшәп, тормыш иптәше Рузия белән татлы оныгыгыз Ильясны үстерәбез. Кызыгыз Лилия дә үз алдына тормыш күрә. Үз һөнәре буенча теш табибы булып Сызрань шәһәрендә яшәп хезмәт итә. Шушы еллар газизларыбызга көмеш төс чәчләренә өстәсәләр дә, күңелләре белән алар гел яшь булып калып яшиләр. Алар гомер буе безнең өчен тырышып яшәделәр. Бүген дә әле әтиебез Мәскәүгә китеп эшләп йөри. Әниебез өйдә хуҗабикә булып, безне каршы алып озатып, кайтканыбызны сагынып көтеп торалар. Кадерледән дә кадерлерәк булган яраткан әти-әниебез, Әбикай һәм Бабакай. Сезнең гаиләгезнең тарих китабын яратып, кат-кат актарып укырга алынабыз. Бүген дә без сезгә карап сокланабыз. Кызыл туйыгызда сыман сез һаман да бер-берегезне нык яратып яшисез. Әлеге мәхәббәтегез балаларыгызның тәрбиясендә дә күренә. Бар кылган изге эшләрегез өчен, йокысыз төннәрегез, борчулы көннәрегез өчен гафу үтенәбез. Һәм безгә бу тормышта иң олы бүләк, гомер бүләк итүегез өчен рәхмәт әйтәбез. Туй көннәре алар еллар узган саен моңсурак бәйрәмгә әйләнә. Ә сезнеке алай булмасын. Бар бит нәрсәне сагынып сөйләргә, кемнәр өчен уйлап яшәргә. Раббым үзе язсын озын-озак еллар, бергә-бергә, шушы табыннар артына җыелып, җир шарында иң кадерле булган, иң татлы сүзләрне әти, әни диеп назлап, кабатлап дәшәргә. Без сезне нык яратабыз, кадерлеләребез. Котлы булсын матур бәйрәмегез. Әти-әни, сез бик яшь әле. Икәү бергә кулны кулга тотып, яшәүләре алда бар әле. Бу бәйрәмдә әше диеп бит ул кычкырмаслар, дуслар, туганнар. Әше көннәр күптән артта калды. Хәзер инде төше булганнар. Анык кыз да үсеп килә инде. Балалар да хәзер урнашкан. Гомерегез сезнең газизкайлар бер генә дә бушка узмаган. Сез булганда без дә бәхетлебез. Бөтен яме сездә дөньяның. Бәйрәмегез белән котлап сезне бәхет тели бала аныгыгыз. Мең рәхмәтле без барысы өчен дә. Ярдәмегезне тоябыз хәзер дә. Якты маягыбыз сез юлыбызда, йолдызлар сез гомер күгендә. Кадерле Ирек абый һәм Наилә апа, ихластан без дә сезне әлеге матур энҗе туйыгыз белән котлыйбыз. Тигез гомер, үлфәт мәхәббәт һәм бала оныклар бәхете телибез. Җиңел тарта бергәләшеп паратлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Озын бормалы юлларда зур таяныш паратлар. Гашыкларга бәхет өчен кирәк бит пар канатлар. Гашыкларга бәхет өчен кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар.
Balkıp yaşar için kirek her kimge par kanatlar. Yazmış yerinde kişini yırak yaklarga. Dünyalarının yemi orta par kanatlı şaklarda. Dünyalarının yemi orta par kanatlı şaklarda. Dağ mingenden ıklıp direk birbirine paratlar. Balkın yaşar için kirek her kimge par kanatlar. Dağ mingenden ıklıp direk birbirine paratlar. Balkın yaşar için kirek her kimge par kanatlar. Balkın yaşar için kirek her kimge par kanatlar. Dağ mingenden ıklıp direk birbirine paratlar. Balkın yaşar için kirek her kimge par kanatlar.